Вали, деймін. Рахмат, хөрмәтле тамашачылар. Гадәттә шулай, мин сәхнәгә килеп чыккач гөрләшеп кул чабасыз. Менә игътибар бирегез әле. Җырлап та бетерми кул чабырга тотынасыз, мин килеп чыгам чөнки. Әйбәт, шулай дәвам итәбез. Әнә тагын чаба башладылар. Рахмат. Бүген миңа бик күп кул чабулар эләкмәс әле, хөрмәтле, чөнки бик күп шушындый оста бар да, кулыңны тый, телеңне тый дигәндәй, күбрәк Рөстәмнең уйнавына игътибар бирегез, хөрмәтле тамашачылар. Менә күреп торасыз, безнең өстәлләр тутыру гармоннар, курайлар, нинди генә уен кораллары юк, әйбәт. Бу уен коралларында заманында һәрберсе белән айрым бу коралларда безнең талантлы, атаклы гармончыларыбыз уйнаганнар, Фәйзулла Туишевлар, Гали Җанлыхановлар, шулай бит, Фәйзи Биккиннар, Рөстәм аларның һәммәсен бер үзе башкара. Шуңа күрә хәзерге чыгышында Рөстәм Валиев сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзенең хромка белән башкаруында байтак әсәрләр бүләк итәчәк. Сәхнәдә Рөстәм Валиев, хромкада.